Татарстан мәдәният министрлыгы каршында татар эстрадасын барлаучы белгечләр шурасы төзеләчәк. Ул татар эстрадасының дәрәҗәсен күтәрү белән шөгыльләнер дип көтелә. Анда кемнәр керәчәк һәм ни рәвешле шура эстрадага ярдәм итә алар? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы исәнмесез. Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар, алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәлләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне ак битарафлык нейтралитет билгесе. Нәбирегә без битараф булмаган кешеләрне җыйдык. Мин уйлыйм әле безнең әлбәттә телевизор алдында утыручыларда да төрле фикерләр бар. Әлеге яңалыкны сез ничек кабул иттегез һәм сезнең карашыгыз нинди? Дөрестән, мен аңлам нигә кирәк инде шура. Менімше, мен культта эшләгән кешеләр инде үзләрен 70-нче елда эшләгән кисәтәләр һәм әйдәгез яңадан худ совет тезик, ул кемнәр киңәшләр бирер, кемдер карар, кемдер үткәрер, үткәрмәс дип иде. Һәм ничектер яңартыр, чөнки аларның теге башында калган ностальгия менә әлек шундый җырчылар булган әгәр Әлбәттә, ул худ сайт булганлыктан Шакир балага килгәндер безне. Худ сайт булмаса, Шакир бер кеше анда килеш чыкмастыр безне, әйме? Андыр Мөхәммәтовлар. Менімше, башка чешәргә кирәк. Нидер киртә куеп, әйе, нидер кемгә дә бәя биреп, алдан ук. Кем кем ул кешеләр булар, алар ничек бәя бирәләр? Без бөтенбез беләбез, мәсәлән, әгәр дә кеше нидер кемгә дә бәя бирсә, ул дөрес җырламаган дип әйтер, аннары халык үзе сагырга тиеш алай бердер. Кемгә җырлышы, кемгә җырлышамы шулай. Әлбәттә, бу мин ул мәдәният министрлыгы коллегиясында булдым. Шуннан да безнең министрыбыз шуны фикер әйтте. Безнең экспертлар консультатив консультантлар советы төзелә дип. Бу теге бик куркыныч сүз түгел. Иң башта мин шуны билгә үтәсем килә. Министрлыкның бу өлкәгә моны рәҗәгать итүе әлбәттә бик күренекле һәм уңай күренеш. Бында менә яңгыраган фикер белән дә килешмичә мөмкин түгел. Иҗат иреге дигән әйбер бар, эстрада дигән әйбер бар, шоу-бизнес дигән әйбер бар. Бер караганда иҗат иреген кысарга ярамый. Без инде теге демократия шартларында яшибез дип әйтәбез. Һәм ләкин мәсьәләнең икенче ягы да бар. Мәсьәләнең дәүләтнең, җәмгыятьнең рухи сәләбәтлеге дигән бик зур проблема бар. Бу проблеманы сез барыгыз да беләсез. Менә бүгенге көндә соңгы вакытта гына Перемда, Улан Удэ мәктәпләрендә нинди хәлләр булды, коточкуч фаҗига булды. Булар бар да җәмгыятьнең рухи сәламәтлеге белән бәйле. Мәдәният, шул исәптән эстрада җәмгыятьнең рухи сәламәтлегенә бик нык тәэсир итә. Бездә җәмгыят, дәүләт халыкның җәмгыятьнең физик сәламәтлеге турында бик нык кайгырта. Бездә нинди генә оешмалар юк. Роспотребнадзор да бар, Росздравнадзор да бар, Россанэпиднадзор да бар. Бу бик әйбәт. Әмма ләкин ничек инде дәүләт җәмгыятьнең рухи сәламәтлегенә битараф булырга тиеш? Бу һич тә битараф була алмый. Менә бу экспертлар советы төзүнең бер сәбәбе менә шул бик катлаулы каршылыклы мәсьәләне хәл итү дип беләм. Иң мөһиме ни рәвешле эшләргә тиеш? Беренчедән, аны әле мия калса беркем дә белми. Әй, ул бит әле аның нигездәмәсе юк. Әмма ләкин шундый теләк бедерелгән икән, Ул булачак. Мин уйлыйм дәүләт, бу очракта читтә калырга, тыгылмаска тиеш кенә түгел, хәтта читтә калмаска тиеш. Мәдәният министрлыгы күләмендә бу сорау күтәрелгән икән. Бу, димәк, дәүләт күләмендә күтәрелгән сорау дигән сүз. Бу безнең ниндидер бер төзәлү, терелү чарасы булырга тиеш. Димәк, шулай дип уйлыйсыз. Димәк, бездә ниндидер авыру бар. Әлбәттә, әйтә без бик узак еллардан бирле эстраданы чүпләү һәм зәгыйфләндерү өстендә эшләдек. Зәгыйфләндерелде ул. Безнең эстрадада ул халыкка бик якын жанр ул, халыкның бик игътибарында тора торган жанр. Һәм ул жанрда безнең үсеп чыктылар халыкның күңелен зарарлый торган, отравить итә торган. Бик күп сәхнәгә менергә тиеш булмаганнар бик күп буталалар. Менә шул табы алар нәкъ шулай кире дә төшеп китәләр бит. Вакыт бар бер үзенекен, ул фильтрлы бар бар, бар бер чистарта. Ул даруны йоткан була. Организмда ул утыра. Эстрада өстендә эшләү дигән сүз, ул шул өстендә эшләү дигән сүз, ул инде менә үзек җидерес җөмлә түгел бит. Менә сез бит шулай ук ул даруны йоткансыз ахырысы. Сез иләшкәндә үк шулай дип сез әйтәсез. Ул җөмлә алай буларга тиеш түгел татар җөмләсе. Мәсәлән, мин әйтәмен, чөнки без эшли башлаганда һәм без укыганда консерваторияларда, филармонияларда дәүләтнең идеологиясе бар иде. Бар иде Мәскәү тарификациялары, бар иде үзебезнең сәнгать советлары, ул сәнгать советлары, алар әлбәттә буа торган буларга тиешләр түгел, безгә юнәлеш биреп торалар иде. Минем репертуарымда торган иң көчле бөтен дөнья күләм алып чыгып җырларлык, оялмаслык җырларым шул
сәнгәт советлары аша һәм шуларның тәкъдиме белән эшләнгән. Шулар аша узганнар дип исәпләсез. Һәм ул аннан сорый ала, син хаклымы бу эшкә, яки юкмы? Мәсәлән, мин уйлыйм, монда хәзер шундый сүз китте, совет булырга тиешме, юкмы? Минем фикеремчә, ул совет инде бар һәм ул эшли. Аны легалләштерү турында сүз бара. Мәсәлән, кемнәрдер хәзер дә бара конкурсларга, чит илләргә, сабантуйларга бара, һәм ул ниндидер кабинетларда хәл ителә, һәм без аны белмибез. Кем аны хәл ителә һәм ничек итеп аны хәл итәләр? Кемнәр хәл итә, без аны белмибез. Җырчылар аны үзләре белә, ул турыда теге сүз йөри алар. Кемнәрдер бит аны хәл итергә тиеш, алар шуны. Алар аны хәл итә, менә шушы кешеләрне, менә шушы советны легалләштерү турында сүз бара. Без сорарга тиеш ул кешеләрнең исемнәрен белергә тиеш. Менә бер җырчы китте икән безнең Türk Vision-га. Нишләп менә шушы кешеләр анда аны җибәрде, мәсәлән, Галия, Камил, менә советта утыручы кешеләр сайлады. Җиңмәсә кем гаепле дигән кеше имә, җиңсә бөтен кеше дә канәгатьләнде. Җаваплылык барлыкка килде. Җирен тикшерәмен сән, ну, ниндәр нәтиҗәләре, ниндәр КПДС бараны, шундый эшләр алып бирелерме алар? Без шурада сорый алыр идек. Ә хәзерге вакытта без ул шура бар, ул кабинетларда. Ә ул нәтиҗә бирерме соң? Менә мин гылап бай, хут советларга әйләнеп кайтып булмас микән? Менә бу дуслар беләсезме? Мәсәлә шура килеп чыгу турында уйлагач, бу бик әһәмиятле. Ни өчен дисәгез, ул иң беренче бөтен тарих буенча сәнгать тәрбиячесе булган. Һәм нинди генә авыр еллар, революция булдымы, сугышлар булдымы, бөтен җирдә сәнгать белән батырлыкка булсын, геройлыкка тәрбияләү булсын, яхшылыкка булсын, бөтенесе сәнгать аша булган. Димәк, без көләргә дә хаклы, җаларга да хаклы, ә шушы тәрбияләү юлында эстрада. Эстрада бит ул диге булай селкенү түгел, эстрада бит ул чыгыш ясый торган биек урын. Шулай бит. Ул идәндә түгел, эстрада, ягъни сәхнәдә чыгыш ясый торган, тәрбия бирә торган кеше. Мен әйтәсем килә, теләсә кайсына, ник чыктың сән сәхнәгә, нәрсә уйлап чыктың дип әйтергә мөмкин. Ә менә бу худсовет кебек була икән, ул нәрсә белән, монда худсоветта кемнәр булуы мәсьәлә әһәмиятле. Чөнки анда теге сәнгатьне белер белмәс кенә түгел, сәнгатьне чын күңелдән ярата торган, милләтен ярата торган, һәм шушы үзебезнең милли сәнгатебезне белеп, шушы безнең тарихыбызны да, бүгенге көндә киләчәгебезне дә бөтен дөньяга сибелгән татар халкы үзенең урынын саклый торган иттереп үстерү юнәлешендә эшләүче булырга тиеш. Менә бүген сезне сезне бездә моңа килешә. Милли җанлы чиста күңелле халкы хезмәт итүчеләр булырга тиеш. Хип-хоп мәсәлән, әмма сезгә Шымы хип-хоп. Шамыйдыр инде, әйме? Әмма ул җәмәгатьнең бит бердәм шундый зур тавышы, яңа 40 ел инде хәзер инде. Ул миннән дә өлкәнрәк, әйбер. Һәм минем шул советта кеше әйтер, ничек инде ул җырламыйлар, сүзләрен дөрес куймыйлар, әйдәк ма киртә куйык, әйме? Һәм без шундый бузур әйбергә киртә куябыз. Әлбәттә ул хут совет түгел, әмма ике әйбер бар. Вот Рәмис әйттен бар ришвәтчелек, ничек тарана тыныч кына кешене үлтерә. Икенче стимуллар юк бит монда. Ул хут совет белән нинди стимуллар тудыра ул иҗатчыларны үзен үстерер өчен, үскә менер өчен. Монда бик зур проблема, әлбәттә, безнең татар эстрадасы бүгенге. Татар башка ул бик катлаулы, бик каршылыклы күренеш, бик чуар күренеш. Анда Илхам Шакиров та бар, анда бер нинди административ басымсыз, 7-8 мең стадион җыючы, Элвин Грей да бар. Сез аны берничә сез телисез мен теләмисез мен бу сезнең эшегез түгел, аны ул объектив күренеш. Без аны күрмичә булдыра алмыйбыз. Ә караш бит субъектив булачак. Шуңа күрә, менә монда егетләрнең дә монда бераз борчылуы, бу бик зур проблема турында сүз бара. Беренчедән алтын урталыкны чыкта барга. Аннары безнең бит гадәттә бу Россия гадәтендә чиктән чиккә ташлану бара бит. Әлбәттә, менә бик дөрес сорау күтәрелә, бу советның нинди вәкаләтләре була? Ул теге консультация, киңәш биреп кенә утырамы? Ягъни аның ниндидер теге власть вәкаләтләре буламы? Бу да мәсьәлә ачык. Безнең бер кайчан да консультация биреп кенә утыручылар юк. Беренче һәм шу һәм әлбәттә монда иң зур проблема объективлык мәсьәләсе. Анда кемнәрдер кирип, теге ниндидер иҗади бәхәсләрне үзләренең вәкаләтләре аша хәл итеп, ягъни иҗади көндәшләрен ничектер бераз йомшарак эшләргә әйтергә. Сез менең әйтәргә тәрү өчен кулланырлармы ул советны? Ягъни әлеге дә баягы менә безнең милләтебезне эстрадабызны сауыктыруга үз көчләрен юнәтелгән. Бөтен өлкәдә дә бит лицензия дигән әйбер бар.
Her bir kim var. Sina temeke satır işin günə də lisenziya kerak. Bizim cinsdən gəlir. Hörmətli qonaqlar, mənim Ərstan bunun fikrini biləs kilə. Ultunuş qına barsında tınlab tura. Kilişəm, ul kilişmim. Sizə şunda qoynaqçı kişi bir. Yo, mən kilişəm, mən Tatar Jir sanqatında özüm 25 il boyu işləb kiləm. İndi şuna görə mən işi başlaganda şu radiolarda xot sovetlar var idi. Mən özüm şey illəgə illə deyib sanıram. Anda indi qoy bir деген критерийлер бойынша кімдерді түсіп қалады. Енді ғұмен бүгінгі күнде міне біз өзіміздің тіл пентатоникадан татар жыр сәнғатынан кетірген тиіс түгіл милерін сақлап қалдырға тиіс. Міне бүгінгі күнде енді біздің айттық халық егер де талап етеді екен, мәселен бүгінгі күнде міне культура министрлігі, мәдениет министрлігі деп айтылған екен. Бүгінгі күнде міне шушы күнге қадар мәдениет министрлігі біздің шушы мәселе бойынша нәрсе қарағандар, ол деген президенттің айтуы бойынша ғана олардың есептері шушы нәрсе шура жасау керек деп айтылдыр ма? Мұнда біріншіден біздің татар жыр сәнғатын міне шушы эстрада бүгінгі күнде әйтек айтқанымша 90% өз ішкен сәнғатта қатынасушылар бүгінгі күнде сахнаны тұта екен. Біздің енді шұлық мәдениет деген культура институты бітірген, консерватория бітірген біздің жыршыларымыз қой екен деген сұрауда бересі келе менім. Бірнеше минуттан қызықлы әңгімемізді дауам еттіріңіз, бізден айырылмаңыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында таяуының нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға қадер біне сүші шураға қағылышлы фикірлеріні біз енді іште башладық. Әмі ең мүхім сұрау әліге яңғырамады. Кімдер әлігі шураға кірге тиеш? Мінәнші көлі сұрифат абай. Кім кірсе, кішілер қанағат болыр екен. Кім ғана кірсе де барлық ғадел түгел кібік болашақ бұд. Нендерек кішілер болырға тиеш әлігі шурада? Анда енді 100%-тегі ризалық кім кірсе де болмай ебет. Кірген кішілер риза болашақ, кірмек алғандар болар, субъектив түгел деп. Әлі біт ол шураның негізіне мәселе білгеді түгел ебет. Менім әлі көңілім сізе, анда әлі бұл тегі нендедір бір мәселе қою дәрежесіндегіне яңғыраған сөздір деп те емей. Ол енді белгілі болғаннан соң біздің сөйлесуі біздің керегі қалмай. Сіз дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Шура мына бүгін әйтек ұйыштырылған екен қойса шисада, ол мына шулық әйтек татар жыр сәнғатына қызмет етуші шулық, онда шағирлар да, композиторлар да болуға тиістер, оның шушы ашылышының енді де бір сыйызды да болырға тиісті. Бәлкі. Жоңа соң, бірер елден соң нәрсе шәнген. Еші оқысалға кейсәді. Сыйызды болып, ана соң олар бар бір бір елден соң нешектір енді де расчет та болырға тиісті деп ойлаймын. Сыйыз деген нәрсе, сіз мұнда күлерге керек пе сыйыз деген сөзді? Ана ол Рустам әфенді мұнға көбірек жамағатшылықтың ықтибарын жәлеп етік дейді. Бар мүмкінде я татар конгресі съезді көп ішілерді ма шыны? Зур съезд болған енді ол. Анда да оның қашанда мені шу атызымды әріпті. Мен бір сөй айтасым келе, біздің музыкал сәнғат білен дәулетіміз қазір бік нұқ шығырлығына башланды. Міне көптен түкілгіне дәулет сайбатында бік зұр кенешме болды. Біздің республикада музыкал культураны үстірі бойынша дәулет программасы әзірлеріге тұра. Міне біздің бұл бар тілдерінің үстірі бойынша дәулет программасы. Қазір музыкал культураның үстірі бойынша дәулет программасының әзірлену процесі башланды. Бұл бік әйбәт көрініш, бұл әлбәтті мұнда эстрада турында да бір пункт барашақ, классик сәнғат турында да барашақ. Шуңа көрә бізді жәмғиетті, дәулетті болсын, бұл үлкеге ихтибар бар. Аңа бара тек үстейдіргеніне керек. Шынан да бүтін кіші келішешек, мұны бік яқшы етіп ішілерге де бұла бет. Хәр уақытта аңдай яңалықлар, алар барысында қуалық үшін деп ішіленді. Шылай бет, яқшы болсын деп, әмі яқшы болсын үшін ненде болырға тие шыл, шылай бет? Мәселен, мұнда қазір сөз кейті, мұна шынды әйбірай ма, мұна пүштәк жаршылар деген сөз әйтілі. Мәселен, менің фикірім ше, ол аңдай сөз әйтілі, еш әйтілі тұрған сөз ол, мұна үш дейінлік жаршылар, әлім түрген, аларының инстаграмына кіріп қарайсын, аңды дистелеген мен кіші, аның жырына мінлеген кіші тауыш бірі. Демек, бұ кішілер ешілер арасында популяр. Хәм біз аларының қазір әйтеміз екен, мұна бұ шурадағы кішілер, шунды кішілер мұна бұ шурада болырға тиіш түгіл. Міне шушында критерий бойынша бәйе берген кішілер. Ең қызығы әмес, мен жерші түгіл, мен жырлаушы деп ерген кішілер, бұл күнде стадионлар жия. Шылай бәді. Екінші яқтан қораған уақытта, халқын енді жыры шындай, жырын енді халқы шындай. Әгер елбен керек тұрында сөз бара екен, мен сұрады аңа ызбания берген әзің ойладым. Мен айтам, бір сенға болсын енді. Елбен керек отқазанға мұлғаш әрістем кім болайынды дейін әдіп
Я болмаса да шығып кім болайын. Халық талабы деген сөз айттық. Талабы заманда болмағанда ұмытыласыз ба? Халық талабы ол, білесіз ме? Халық ол не нәрсе? Мен қойсы уақытта мен айтам, яшлар ген шапаны кетересіз. Яшлар сұрайбит. Мен айтам, яшлар орақ сұрар кетереді, оларға орақ қайсам іштен нәрсе. Мен халықны бит алдап та бұны шулай бет. Кішілеп ұратып. Халық талабы деп айтты. Халық талап ите ол. Әмелеке біз халықты нешік тәрбиеледік, кімдерді тәрбиеледік? Тәрбие тұрмасыз ба? Ол біздің дәулет проблемасы. Мен құплап Рәштуға Yani siz bir an gradı ya bak hafızın şunu bir etken sözü var. Jirçi halık artından barıga diş tügül. Халык җир шартыннан бара. Менә шулай булырга кирәк. Менә үз вакытында шушы худ совет булса, менә Зифа Басыровалардан соң чыккан Әлфия Авзалынова ул худ совет үткәрер идеме? Менә шушы да үткәргән бит. 15 яшын яшкәннәр бит. Ничек уйлыйсыз? Менә шундагы, мәсәлән, ул замандагы өлкән буын кешеләре ничек кабул иттеләр икән менә шушы оркестр белән чыккан Әлфия Авзалованы. Әмма сез шуны аңламыйсыз, дөнья бит алга таба бара. Менә ул вакытта худ совет Рөстәм абый шулык инде әгәр дә сөйләшенгән икән, менә Элвин Грейны үткәрер идем икән, ничек уйлыйсыз? Я, Элвин Грейны мин менә бер 7-8 ел элек тыңлый башладым. Аның бар кеше күңеленә керә торган бүгенге көндә бар, аның җанында җалалыгы бар аның. Әмма ләкин сәнгатьчә безнең сәнгать теләгәнчә халыкка кирәкле тәрбия уй түгел, ял иттерү өчен. Сезнең офисыңны карагыз. Анда бәләкәй балай карап тора. Ой, шуңа кызыксынып баралар бәләкәй малайга. Аны чыккачта мен бәләкәй малай дип белгәнем чыккан, ул оказывается сол 20 яшьтән узган икән. Ә сез буның нәрсәсе тәрбия уй түгел дип саныйсыз? Ул нәрсә тәрбия? Беләсез мен. Мин сезгә мистика татар шәй дип торам. Тәрбия уй мәсьәле буларак менә Кытай җирен Кытайны тыңлагыз бер төсле, японнарның бер төсле үзләренең милли йөзләре бар аларның. Ә безнең ха бөтенләй йөз битте. Шушы йөзне саклар өчен үзебезнең әйт мен сезгә әйттем бит инде тарихта үзебезнең милли үзебезне саклап бит. Яңа кем туктап тора син? Аның бер гаебе бар. Монда аңлатырга кирәк, без сезнең турында сөйләшмибез. Без аны гомилештереп сөйләшәбез. Шушы буын җырчылары дип ул уйламасыз, аның гына бүген сөйләшәләр дип шулай. Бер гаебе искә төште. Менә бит инде безнең хөрмәтле Салават әйтте, бу турында булай җырларга ярамый дип әйтте. Моннан бер 20-25 ел элек мен бик күренекле шәхес Зәйнәп Шәйхуловна Хайруллина белән аралаша башлаган идем. Аны Фердинанд әфәнде дә белә, Миңгулай да бик яхшы белә. Ул бик озак еллар радионың музыкаль редакторы булып эшләде. Ул инде татар җырчы сәнгатендә гроза иде дип. Һәм ул еллар Салаватның чыккан еллары иде. Һәм шуда Зәйнәп әйтте. Так бит нельзя диде. Менә мин дә шуда әйтәм бит. Ягъни бу бит әле монда талант белән талантсызлыкның көрәше генә түгел. Бу буыннар алмашынуда. Бу буыннар арасында конфликт та. Эстрада шундый нәрсә. Менә сез стадионнар җыя дип әйтәсез. Менә ул стадионнар җыеп җырлый торган җырчыларның олы сәнгатькә, зур сәнгатькә бер катнашы да юк. Ул сәнгать бакчасының кырыенда гына. Ну, без монда олы сәнгать турында сөйләшмибез, без сәнгать турында сөйләшәбез. Беренче рада эстрада турында, эстрада олы сәнгать, иң зур сәнгать, иң тәрбияви сәнгать, иң утымлы эстрада сөйләшәбез икән, менә нинди генә җыр булса да, бул җырга җырчы инде менә фикер кертергә тиеш. Менә бүгенге көндә инде без үзебез җырчылар әле менә шул лек яхшы баянчыларга җыр дисе киләдер. Бүгенге көндә иң беренче таләп яхшы аранжировка булу. Халыкның менә шу безнең Казанска каршы менә үзебезнең теләгәнчә безнең диге татар эстрадасындагы җырчылар аның беренчесе генә әйтик бүгенге көндә үзе теләгәнчә шул ук диге суммаларны түләп аранжировкасына эшләтә ала. Кызганычка каршы менә кайбер нәрсәләр буенча шул ук гайланда барга кирәк фан мәсәлән и шунда менә шу татар эстрадасында яхшы аранжировкалар әс кызганычка каршы ул безнең инде җырчы аңа ияреп барырга тиеш аранжировка яхшы булырга тиеш шундый шуралар булдыру гына ул аранжировкаларның дәрәҗәсен арттыра алырмы Таләпләр артачак, таләпләр артачак. Акча куян балык булсын. Таләпләр артачак. Җырчы бит ул шигыр язган, шагыйрьнең йөрәгеннән чыкканын композитор көйгә салган, ул шул ике кешенең иҗатын халык җиткергә тиеш. Ул инде куплет саен кимен алыштыру я нәрсә белән түгел, я булмаса кино күрсәтү түгел. Менә чыксын да җырласын, оп, бак сәхнәдә, тыныш кына бер нинди артыннан бер төрле җырлы, икенчесе биеп йөриләр. Кеше тегеләргә карап тора, ярата, ярата, җыр чыга түгел, уже киноға караган кебек. Менә эш нәрсәдә, монда сәнгать турында сөйләп барганда әйтәм. Мин Гулабай, буынны да әйтеп узырга кирәк. Безнең онсы да кирәк сеңлем, кирәк, онсы да кирәк. Әмма ләкин татар җырын сәнгати һәм югары дәрәҗәдә тәрбияви икәнен күтәрергә кирәк. Әгәр инде президент югарылыгында бу мәсьәлә күтәрелгән икән,
Без маңа битара бола алмыйбыз бит инде. Мен ойлойм, мында бу шураның максаты теге яки бу жерчага бая бирүгенә кайтып барга тиеш түгел. Теге программа кабул итүгенә түгел. Ярдәм итүгә, ярдәм итүгә мин шәһәр. Проблемалар бар, шуларны ачыклап дәүләт дәрәҗәсенә җиткерү. Ә бу өлкәдә бик күп проблемалар. Мәсәлән, иң төп проблемаларның берсе бездә бит музыкаль мәгариф системасының нигезе юк, сез шуны беләсезме? Безнең университетның, пединститутның музыка факультеты юк ул хәзер. Юк булды. Хәзер мәктәпләрдә музыканы кем укыта икән? Бер кем укытмый. Укытмыйлар. Менә куян башлыгына безнең проблема. Аны әйтәбез, ни өчен татар баласы ул классик сәнгатьне аңламый? Ни өчен ул операны аңламый? Ни өчен ул түгел, ул оештыручы булырга тиеш шура. Бәлки оештыручы булырга тиеш. Бер вакытта бәлки ул да булырга тиеш. Безнең опера театрыннан кеше китмәсен өчен анда милли әсәрләр булырга тиеш. Ул шура аны белән шөгыльләнерме? Рафаэль Абай килеп, бізді сөзін айтып. Ну, бит, біз бит, мен әлі жауық құрына сөз бара. Шынтурна сөз бара, бит. Жауық бит, бая балашақтан тәрбиелене. Ол бит, мәктептен тәрбиелене жауық. Рифат Абай, сіз нешен өлесіз? Ғумен, мұнда тыюлар болырға тиеш мұсың? Шушы шураның шынды күші болырға тиеш мұсың? Мен тегі бір сөз айтсам, қайбір ептәштабыны қабыл етмес. Әмі ләкін, мен Фердинанд әфәттінің бір сөзі білен келешем, мен аны бір еткәм де бар. Без телебезме, теләмибезме, барыбер ул лицензия системасына кайтырбыз дип уйлыйм. Ул лицензия булырмы, ул теге худ советның нинди рөхсәте булырмы, андаш түгел, андаш түгел. Әмма ләкин мин бая әйткән сүземә кире кайтам, дәүләт халыкның, җәмгыятьнең рухи сәламәтлегенә битараф булырга тиеш. Әгәр лицензия системасы кертелеп, мәсәлән, бүтән андагы худ советтагы кешеләр җыелышып, татар кешесе ул менә шулай гына җырларга тиеш дип бүтән яшьләр безнең бүтән үсәдә менә шул талиянда җырлап, курайда уйнап кына йөрсә, аларны тыңлаучы булырмы? Ул стадионда 8000 кеше килешә. Татар менә әйтеп бетә шул көнне. Ул якка кайту булмый. Әмма ләкин менә бу үзгәрә җирендә кебек Истран Хаманда күбертеп Евровидениегә якын айту, аның копиясын ясау, ул һич тә ярый торган түгел. Чөнки ул Евровидениегә барганда, әйбәт, безнеке әйбәтрәк. Әмма ләкин милли гедәгә караганда, ул безнең нишектер түгел җире. Мен ясамадым. Сезнең ул Хоцсоветка, ул Сәнгать Советына җиен аңгыраны кертеп тутырырлар да, баян белән җырлар дигәннәрне шуларына утырырлар дип уйлыйм. Сезнең тавы, сезнең фикрегезчә кем булырга тиеш? Бик акыллы, грамотный һәм заманча уйлый белә торган алдынгы фикерле музыкантларыбыз да, музыка белгечләребез дә бар. Аларны арадан күрә белергә һәм шунда шул эшкә җәлеп итәргә генә кирәк. Рәдиф, ә ничек уйлыйсың, менә интернетка каршы торып булырмы? Бар бит әле тыюлар нәрсәләр булса да, бар әле интернет. Менә ул ни дәрәҗәдә? Сез ачсагыз YouTube-ның карагыз, кем анда кешене кемне карый, анда гомумән ТНВ-да да, радиода булмаган кешеләр күп, әйме? Шул ук рэперлар ара хәзер, мәсәлән, Альберт Нурминскийне тыңлыйсызмы радиода? Аны харап, мин харадым афишасында 20 концерт. Һәм яшәрен тыңлыйм. Мин мисал бер кызда аны кертмәс иде, бер инде эксперт сәлхәм. Мин әкертмәс идем аны. Миңа да охшамый ул бик каты итеп. Ләкин ул менә ул шундый хәл кешене. Бик рәхмәт. Фикерен аңладык. Мин Глобый, менә татар эстрадасының сыйфатын арттыруда нәрсә тоян нуктасы булырга тиеш? Бу тоян нукта әйткәнемчә, аны тәрбияви ягын искә алып, шушны шура ишә икән, анда аларны карап барлауына түгел, талантлы яшьләргә ярдәм итәрдәй кешеләр дә булырга тиеш, аларны каршы куеп түгел. Аларның талантларын күреп, бергәләшеп, бергәләшеп, ярдәм итү өчен. Рифат абый, нәрсә тоя нуктасы булырга тиешсең фикер? Без барыбер телибезме, теләмибезме? Без монда татар кешеләре, татар сәнгате вәкилләре, без һич чиктә бер кайчан да үзебезнең милли нигезебездән китәргә хакыбыз юк. Без бүген бик каты җылмаеп, көлеп, хип-хоп һәм башкалар турында аларны кабул итмәскә тырышырга мөмкин без. Әмма ләкин яшерен идеологиялар да бар. Ул урысларга да кертелгән, урыслардан безгә дә керә ул. Һәм сезнең фикерегезчә, менә безнең татар эстрадасының сыйфатын арттыруда нәрсә тая нуктасы булырга тиеш? Үзебезнең милли үзебезне югалтмаска тиеш без. Безнең телебез булырга тиеш. Милли җирмәктәбез булырга тиеш. Менә шул тоникага дигән сүз түгел. Бирдә яңгыраган фикерләр. Милли һәм заманчылык. Менә шул милли һәм заманчылык арасында уртаклык табалсак, алтын урталыкны. Менә безнең алла китеш булачак. Бирдә яңгыраган фикерләр дә хәшәсез исәпкә алыныр дигән өмет белән бүгенге тапшырубызны тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз.